Яхияның 3-нче хаты. Бердәмлек өлкәненән мин ысын күңелдән яраткан кадерле Гайга. Кадерле дусым, янең менән сәламәт булган кеүек, тәнең менән дә исән һау һәм һәр яклап уңышлы булуың өчен дуга кылам. Имандаштарның килеп һинең хакыйкатькә тогырлыгың хакында шаһитлык бирүләренә мин бик шатландым. Һинең хакыйкатьтә йөрүең хак бит. Минең өчен балаларымның хакыйкатьтә яшәвен ишетүдән дә зуррак шатлык юктыр. Кадерле дусым, имандаштарың хакында, хатта үзең өчен сит булгандар хакында ла кайгыртуың һинең тугры икәнеңде һөйләй. Һинең мөхәббәтең тураһында улар имандаштар бердәмлеге алдында шаһитлык кылды. Уларга сәяхәттәрен дәвам итәргә Алла хупларлык итеп ярдәм күрһәтеп җибәрсе. Чөнки улар Гайса хакына юлга чыга, ә мәҗүсиләрдән бер нәмәлә кабул итмәйләр. Тимәк, хакыйкать хакына бергә эшләй алуыбыз өчен без ундай кешеләргә ярдәм итәргә тиешбез. Мин имандаштар бердәмлегенә кайһы бер нәмәләр яздым. Әмма араларында беренчелекте тотырга яраткан Диатреф безне тыңларга теләмәй. Шуңа күрә яныгызга барһам, уның кылган эшләрен исемә төшереп һөйләрмен. Ул безнең хакта яман һүзләр таратып кына калмай, хатта имандаштарны кабул итмәй. Кабул итәргә теләүчеләргә иһә камасаулай һәм бердәмлектән куып җибәрә. Кадерле дусым, явызлыкты өлге итеп алма. Яхшылыкка ияр. Яхшылык кылучылар Алланан, явызлык кылучы иһә Алланы күрмәгән. Димитрий хакында бөтенеһе лә яхшы һүзләр генә һөйләй. Хакыйкать үзе лә уның ягында. Шулай ук без дә ошо хакта шаһитлык кылабыз, һәм һин безнең шаһитлыгыбызның хакыйкый булуын беләһең. Минең һиңә әйтергә теләгән һүзләрем күп, әмма уларны кара һәм каләм менән язырга теләмәйм. Тиздән һинең менән күрешергә өметләнәм. Шунда күзгә күз карашып һөйләшербез. Именлек һиңә. Һине дустар сәламләй. Дустарыбызның һәр береһенә аерым сәлам әйт.